برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله من الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من والاه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك Я Раббыбыз Алла, шушы укан җомга намазларыбызны һәм барча укан намазларыбызны, кылган догаларыбызны, тоткан уразаларыбызны, биргән сәдакаларыбызны, чалган корбаннарыбызны һәм барча кылган гамәл-гыйбадәтләребезне киң рәхмәтең белән кабуллардан кыл. Бездән дога өмет итеп, кабердә ятучы мөселман-мөслимә, мөэмин-мөэминә, әби-бабаларыбыз, ир туганнарыбыз, кыз туганнарыбыз рух шәлфәренә ирештер. Аларның барчасының да белеп, белмичә кылган гөнаһларын кичер, изгелекләрен арттыр, каберләрен нурландыр, сорауларын җиңелләрдән кыл, аларның рухларын бездән шат кыл. Безгә үзебезгә шо дөньяда яшәгәндә кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып яшәргә, гомер итергә насыйп әйлә. Ризыкларыбызны, малларыбызны хәләл юллар белән кәсеп итергә ярдәм ит, ризыкларыбызга, малларыбызга бәрәкәтләрне иңдер. Күңелләребезгә тынычлык, тәннәребезгә саулык-сәламәтлек бир. Я Раббыбыз Алла! Безнең арабыздан китеп, хәрби операциядә катнашкан, армиядә хезмәт иткән якыннарыбызга, туганнарыбызга исәнлек бир. Аларны начар үлемнәрдән, авырулардан сакла. Аларга үз гаиләләренә янын, гаиләләре янына, туганнары, әти-әниләре, балалары янына исән-сау кайтырга насыйп әйлә, я Раббыбыз Алла. Һәм дә безнең дин кардәшебез Хаҗи Шухрат Ка, я Рабби Алла, исәнлек, саулык, шифаларыңны насыйп әйлә һәм дә терелеп чыгырга насыйп әйлә безнең арабызга, я Раббыбыз Алла. Һәм дә балаларыбызга, оныкларыбызга тәүфик, һидаят бир, мәрхәмәтле, шәфкатьле, игелекле әти-әнисен, әби-бабасын хөрмәт итүче бәндәләрдән булып, үзеңнең динеңне куәтләүче бәндәләрдән булсалар иде, я Раббыбыз Алла. Я Раббыбыз Алла, мәчетебезгә ярдәм иткән төрле көч-куәтләрен, малларын керткән дин кардәшләребезгә, Я Рабби Алла, әҗер-савапларыңны насыйп әйлә, ниятләрен, Я Рабби Алла, ниятләренә, морадларына ирешергә насыйп әйлә. Актык сулышларыбызда соңгы сүзләребез Лә иләһә иллялла Мухәммәдур Рәсүлуллаһ кәлимәсе булып, соңгы урыннарыбызны барчабызның да үзеңнең Фирдәүс җәннәтеңдә кыл. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.